Бүгенге тапшыруның беренче сәламе Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылыннан ерак Мәскәү шәһәренә аша. Файзуллиннар гаиләсе, Розалия, тормыш иптәше Наил, балалары Ринат һәм Раил, ихлас күңелдән үзләренең якын кешеләрен, Рауза Абдрашитовна Саитованы 50 яшьлек алтын юбилее белән котлыйлар. Әти-әнием миңа бу тормышта абыемны бүләк иткәннәр. Гомере буе мин апа-сеңел кардәше турында хыялланып яшәдем. Абыем Неверкино районы Алиева авылыннан гүзәл кыз табып, сөйгәненә әйләнгәч, алмаемны нык яратып, үз апам шикелле кабул иттем. Аеруча әнием белән гомерлеккә хушлашкач, без аның белән якынлаштык. Алмаем миңа апа да, дус та булды. Бар киңәшләремне анардан алып, серләремне бүлешеп, матур аралашып яшибез. Арабыз гына бик ерак булганга, еш күрешергә мөмкинлегебез юк. Ләкин шалтыратышып, хәлләр белергә гомердә онытмыйбыз. Абыем белән Алмай инде 31 ел бергә гомер кичерәләр. Уллары Руслан, киленнәре Ирина белән аларны бәхетле әби-баба итеп, сөекле оныклары Аминаны бүләк иттеләр. Ә инде кызлары Юлия әлегә үз яннарында булып тормышларын бизи. Үзләренә охшап балалары да аларның йомшак күңелле, бик тәртипле булып үстеләр. Ел сайын алар авылга ял көннәренә кайтырга яраталар иде. Хәзердә күңелләре белән алар авылга омтылып торалар. Яраткан Алмаебыз, шын күңелдән сине матур алтын юбилеең белән котлыйсыбыз килә. Башлап абыемны бәхетле итә алганың өчен, безгә якын кардәш була алганың өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Раббым сиңа кызганмыйча озын, саулыклы гомер бирсен. Юлияны да башлы күзле итеп, әле тагы бик күп тапкыр әби-бабай булырга язсын сезгә. Еракларда яшәсәк тә, без сезнең хакта бер генә минутта онытмыйбыз һәм нык сагынып торабыз. Алмаемның килеп җитте, юбилей алтын төсле. Үзе бик гүзәл кеше ул, ару күңел, төп сүзле. Бүген котлап кадерлемә бары шатлыклар телим. Гомер буе аның хакта бары тик мактап сөйлим. Абыем алган яратып, без хөрмәтләп яшибез. Әле ярый син булгансың, үз киленебез дибез. Котлы булсын юбилеең, гомерең матур узсын, күңелләрең шатлыкларга бүген тик тулып торсын. Кадерле Рауза Абдрашитовна, алтын юбилеегыз котлы булсын. Ә инде Яңа Терешка авылыннан юллаган музыкаль бүләк бәйрәмегезне бизәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар аткандай атылып. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган гомереңдә тик сиңа Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә.
Туган күнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган гомеремдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган гомеремдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар аткандай атылып. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр без сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган гомеремдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Калган